Өфі районы Миловка ауылында балалар өсөн ураза байрамы оештырылды. Сарага гаиләләр республиканың бар төбәктәреннән йыелды. Кискәйҙәргә төрлө конкурстар, уйындар оештырылды. Байрамда катнашыусылар былау менән һыйланды. Байрамды Миловкалағы Иман Нуры мәсеті шәкерті дұға уқып башланы. Кескәйдәр өсөн ураза байрамының бында ойыштырылуы осраклы түгел. Мәсеттә яшь буынды ислам канундары буенча тәрбияләү яһәтеннән күп эшләр башкарыла. Ураза вакытында көндә ифтар булды. 150 кеше, иң кем дигәндә безнең 150 кеше, 200 кеше, 150 мынахлар җыйналды. Алар бөтенесе балалар белән киләр, мынахлар балалар белән. Дәресләрдә үтәбез дә балаларга. Шуңа күрә, алхамдулилlah, без балаларны тәрбияләп үзебез белән бергә. Ураза бәйрәм итү монда балаларны җыйнап бөтенесен бергә. Алар бер дуслашып уйнап йөрде, әтияниләре дуслаша, танышалар. Шуңа күрә монда безнең Милов халкына түгел, монда безнең бөтен Башкириядан җыелганнар. Ураза гаетендә гаиләләрде бер майданга йыю гадәти. 7-8 ел элек йөзләп кеше килһә, быел иһә меңләгән. Кесе сактан дини тәрбия алган буын киләсәктә лә унан тайпылмай диндардар. Был сараларда безнең бәләкәсләребез, безнең мәдәният, безнең әхлаки нормаларды öğrenirler. Çünkü bizim dinde öğretilen onlarga ihtiram bulurga teş, ballarga merhametlik. Dinimizi öğretip ballarda üstürəbiz. Hem de milletteşlerimizge yetkirge telegenim aydaget oşlaydı ballarda qarayıq, onların üstünde bayramlar udgarayıq. Çünkü ballar ol bizim kilesek. Гаиләләр күстән әсменән килгән, улар өйдә мәсет макеттары яһаган. Кескәйдәр хүрәт төшерде, буяны конструкторлар йыйды һәм башка күп төрле уеннарда, конкурсларда катнашты. Балалар һәм үсмерләр хатта тук менән көрәште, тук киеп тизлеккә йөгерде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Без Өфенән, Дема бистәһеннән килдек. Ошындый дур байрам балалар өсөн оештырганлар. Беренче тапкыр килдек без балалар менән. Аллага шөкер, быел балаларым минең уларда урада тоттылар. Шуларның күңелләрен беләм дип, ошында килдек. Бик охшай, күп конкурслар монда, уендар. Шундай изге байрам бит инде. Балаларды әпкилеп күрһәтергә кирәк. Олылардың да, балалардың да бөтен дә байрамы бит инде. Монда мусулмандар, башкортлар күп. Шуга монда байрамдарды калдырмайбыз, гел йөреп торабыз. Без Бөрән районы, Бәләкәй Капсак авылыннан. Без ел һайын йөрибез. Конкурсларда мына катнашалар, уйнайдар, күңел асалар. Тәмле итеп ашайдар инде монда. Балаларга үзенә бер куаныч бит. Байрамга килүселәр иман йортында күмәкләп намаз укыны. Мәсет янындагы майданда зур казандарда былау бешерелеп таратылды. Мусулман дөньяһының иң зур байрамдарының береһендә был сарага эләккән һәр кемдең күңелендә иман нуры балкыны. Рәмилә Исмәгыйлова, Азат Ишбулатов, Рәүл Рәхимянов, Яңлыктар, Өфе районы.